Распаковка! Лего Ниндзяго! Что это было? Так. Менің мұндай лего белән уйнағаным бар һәм ул бик кызык. Син пакетларны аш, ә мин инструкцияны укытырмын. Так, башта менә моны ачарга кирәк. Безгә менә бу деталька кирәк һәм аның өстенә менә моны монда. Менә хәзер менәмесендә яшәбез. Һәм хәзер менә бу монда. Ой, юк. Һәм безнең робот җыелып бетте. Бу чын ниндзя. Ученики, истинный ниндзя знает, когда нужно драться, а когда слиться с элементами природы. Быстро растворитесь в тенях. Вы кошмар, а не ниндзя. Мила буйынчык бик ушады. Так. Твоя очередь! Ледяной танк. Загрузка. Готов, Джей? Да, слышу. Ниндзя молнии готов. Стоп, нет, не готов. Готов! Безнең җыелып бетте. Һәм менә бу геройның бер фишкасы бар. Ул менә бу жетоннар белән ата. Буш. Ләкин бу елан бу роботны җиңә алмаячак дип уйлыйм. Нинди кечкенә һәм менә бу нинди зур. Иди к папочке. Бу уенчык миңа бик ошады. Лего Ниндзяго сериясе миңа бик ошады. Бәлки мин үземә дә шундый лего алачакмын. Һәм миңа бик ошады. Ә сиңа? Миңа да бу уенчык бик ошады. Ярыймы мин аны өймә алып кайтам? Юк, мин алам. Юк инде мин алам. Син алырсың. Ә бүгенгә Бетте. хуш.